Hayırlı gün muhterem televizor караучылар. Һәммәбезне дә Аднанның иң матур, иң изге көне белән тәбрик итеп, бүген дә сезнең белән эфирда мин Миңназым Сәфәров булырмын. Безнең халык төшкән җирендә таш булып, шунда үз көнен үзе күрергә күнеккән. Шуңа да Россиянең генә түгел, якын һәм ерак чит илләрдәге татарлар яшәгән салалар да, калалар да үзләренең төзеклеге, ныклыгы белән аерылып тора. Бүген студияга Орынбур ягында кешеләргә җылылык, матурлык бирүче аерым бер һөнәрияләрен чакырдык. Альбина Фаил кызы Әбсәләмова 1980 елның 11 мартында Оренбург өлкәсенең 1 Зубачи авылында дөньяга килә. Гаиләдән килгән гадәт буенча 7 яшеннән шәл бәйли башлый. Ире Фаил белән бергәләп Оренбург шәлчеләре кооперативы оештыралар. Алар җитештергән продукция 4 ел рәттән Россиянең иң яхшы 100 товары бәйгесендә җиңү яулый. Сыйфат алдынгысы конкурсында 3 мәртәбә алтын медальгә лаек дип табыла. Бүтән Россия һәм халыкара конкурсларда катнашалар. Альбина өлкәнең Ак калфак хатын-кызлар җәмгыятен җитәкли. Әбсәләмовлар Бүтән дөнья татар конгрессының татар милләтенә күрсәткән хезмәтләре өчен медале белән бүләкләнгән. 3 бала үстерәләр. Hayırlı gün Альбина ханым. Исәнмесез. Hayırlı gün Фаил әфәнде. Ерак араларын якын итеп килү өчен бик зур рәхмәт. Шуннан да сезнең һөнәрегез бик сирәк һөнәр. Ләкин монда телевизор караучылар әйтергән ки, Фаил әфәнденең нинди өлеше бар икән дип. Шәл бәйләүче әлбәттә Альбина аңлашыла, әйме? Хатын-кызга хас. Безнең инде шул производственный кооператив инде 2001 елдан без эшлибез шул. Шәлчеләр белән шәлләр бәйлибез. Иште кәҗә мамыгындан виш продукциялар, ну шәлдән дә башкарак нәрсәләр бар инде безнең. Biz indi biz hozir былтыр ikkinchi yil ketdi endi bizning ferma o'sha berdik kajalarin. Bizning почти 2000 bosh kajamiz bor o'zi bizning. То есть цикл barga keldimi? Цикл. Элек вакыт biz эшләдек, закупать дип йөргәнек бер авылдан тоже бер хозяйстводан. Хәзерге вакытка biz үзебез килдек, что үзебезгә кирәк безнең мамык. Безнең сырьябыз булгач, хәзер үзебезнең бар цехыбыз, шунда юабыз. Тарыбыз ханы, буйбыз и таратабыз инде Альбинаның апайларынан. Шәлчеләргә. Шундый цикл barga киләйме? Шундый тукталмый торган конвейер barga киләйме? Почкасы инде. Безнең шундый заманда яшибез, сыер асрауда бик теге файдага түгел дип әйтәләр. Хәзер авылда сыер асрамый башладылар, кибеттән сатып алуың җайлырга икән дип. Ничә менә халыкта шуйламыйсың менә кәҗә асраганчы сез мәсәлән башка җирдән генә алып, яки анда станокта гына бәйләп шәлне менә шулай тиз генә табыш алып булмыймыни? Юк. Альбина ханым. Юк, беләсезме? Оренбург менә без бит инде бу безнең гореф гадәт, бу безнең ата-бабаларыбыздан калган кәсеп. Һәм инде менә без иртә Фаил белән иләнештек, шушы кәсепкә башыбыз белән кирип киттек, чөнки менә шушы гаиләгә мин килеп кергәч 18 яшымда Фаил белән мин инде бәйләүчеләр гаиләсеннән, Фаил шушы заготовитель, шушы иң авыр, шушы производство иң авыр эшне башлаучы алар гаиләсе. Шуңа күрә менә бүгенге көндә шушы производствоны булдырырлык менә 23 ел дәверендә без шушы направление белән эшлибез инде, әйме? Бу бик авыр эш. Әмма ләкин менә бу кәҗәне нишләп үстерәбез? Оренбург шәле башка мамыктан булмый ул. Чөнки монда уникаль мамык тамырында. Шушы уникаль мамыктан гына шундый җиңел, нәзик мамык шәл булырга мөмкин. Иштүемчә, Оренбург кәҗәләрен төмәндә үстерергә тырышып караганнар икән. Ана французлар алып китеп үстереп карарга теләгәннәр, кабатлар өчен инде. Ни өчен шулай барып чыкмаган, Фаил әфәнде? Безнең климат Оренбургский областьта даланың климаты инде шундый, җил булса, кышны салкын, җәй көне эссе, шул кәҗәгә шул инде климатический условия булгач шундый. Һәм шул җирдәге ризык нашарга тиеш әле улаймы? Шул теге бик теге нык җил белән салкынча булса, аның теге мамыгы да әйбәт була. Шул җилдән саклану өчен дип мамык үсәйин диме? Җылы мамык үсәйин. Менә сез үзегез әйттегез бит. Каягын алып китеп, барыбер шундый мамык булмый ул.
Франция якларын алып киттеләр, Үзбекстан якларын алып китеп үстереп карадылар, кая гына апармадылар, булмый. Ул Оренбур даласы. Сукыр тавыкка барда будай дип әйтәләр, име? Безнең халыкта. Менә Оренбур шәйле дип сатучылар да җитәрлек бит инде. Безнең Казанда да сездән башка да инде каямы? Оренбур шәйле. Менә ничек аерганы? Оренбурда эшләнгән бу, Оренбур мамыгы мол. Маның берәр төрле җае бармы? Сез менә Оренбур шәйлен кулыңа тотуга да менә җылылык. Ул менә аның весы бөтенләй юк. Ул менә ок болыттай, менә ок болыт урап алган кебек, җылы болыт урап алган кебек сине. Аның весы бөтенләй юк. Һәм инде менә иңнәя басың, Оренбур шәле ул җиңел, ул нәзик. Ул менә йөзектән дә чыга инде, менә шул беренче показатель дибез инде. Йөзектән чыгарга тиеш инде. Менә шушы бу мамыкта һәм инде безнең шәл бәйләүчеләрнең дә осталыгы. Шундый зур хезмәт таләп итә торган, шундый зур осталык таләп итә торган продуктның бәясе дә бардыр инде. Чөнки начар әйбер бит инде ул, яхшы әйбер бит инде кыйммәте булырга тиеш име? Алучылар бармы дип сорамакчы булам. Чөнки бит әлегә баягы без хәзер теге Вьетнам базарыннан Кытай товарларын кулланып өйрәнгән халык менә кулдан эшләнгән шундый зифа, нәфис әйберне сатып алыр өчен бит хайран гына зур акча чыгарга кирәк. Онсы да бар. Ну, аңлашылып тора, кул эше булгач, бу арзан була алмаячак бу шәлләр. Күпме кешенең хезмәте кергән монда, әйме? Күпме кешенең хезмәте күргән, күпме кеше күз нурын түгеп күңел җылысын өстәп моны бәйләгән бит инде. Һәм менә аермасы да шунда, башка шәлләрдән караганда Оренбур шәле ул кыйбатрак. Чөнки монда кул эше тамырында тора инде, әйме? Менә без шушы шәлгә теге кызыксыну югалмасын өчен һәм безнең Оренбур шәлен дәрәҗәсен үстерүдә күпме көч түгәбез. Үзенчәлек кертәбез. Көндә яңартабыз аны. Классик рәвештә дә эшлибез, әмма ләкин заманча яңартып үзебезнең изюминкаларны кертеп эшләгәнгә Заманга яклаштырасыз, әйме? Эшләгәнгә күрә безнең шәлләрне бик сораучы күп, бик күп. Яшьләр дә алалармы? Яшьләр дә алалар. Хәзер теге баштан бит мамык шәл дисәң, теге әби шәле күз алдында тора бит инде. Буранда кия торган соры төстә әби шәле күз алдына килә бит. Әмма ләкин бүгенге шәл ул бөтенләй башкача. Монда сыйфаты сакланган, монда сакланган теге мастерство дибез инде, шәлчеләрнең мастерство, осталыгы дибез инде, әйме. Но әмма ул заманча. Һәр бер кәҗәдән генә елына бер генә мәртәбә 200-250 грамм гына мамыгы чыга. Бер кәҗәдән. Бер кәҗәдән. Оренбур шәле күп була алмый. Шуннан теге бик күп чыкмый анардан. Теге арзан булмый ул. Сезнең конкурентларыгыз бар? Мин белүемчә тагын бит әлемнең фабрика бар. Анда машина белән бәйлиләр. Шуның аермасы шунда, әйме? Аермасы шунда, аның шималы да башка, һәм машина белән бәйләп. Шуңа күрә безнең җирләүе сезнең менә җынна иттегез инде, әйме? Аны кыркасы түгел икән әле, тарихы икән, әйме? Кәҗәдән тарихы, анысы бер зур эштренда аның, әйме? Һәм шуннан җирлисе бар бит әле бу җирне, әйме? Чистартканнан соң, эшкәрткәннән соң җирлисе. Җирләүе дә машина беләнме, кул беләнме? Без эрлибез дибез инде, әйме? Менә безнең файлның куласына хәзер улыбыз да кайтты шушы баш технолог булып. Безнең эшкәртү цехы бар. Шул цехта без Италиядан үзебезнең мамыкны алып барып, безгә машиналар ясап бирделәр җип-эрләргә. Чөнки безнең Оренбург мамыгы ул озын түгел, ул кыска, әмма аны теге җипкә әйләндерергә бик кыен. Без инде ул теге промежуточный продукт дибез аны пряжа килештә сатабыз. Үзебезнең менә шәлләрне бәйләргә без бәйләүчеләргә кул эшенә аны орчыкта бәйләр өчен мамык әзерләп бирәбез. Таралган, юылган, эрлисе генә кала да, бәйлисе кала. Менә шул. Бәйләүчеләрне каян табасыз? Бүген әйтәмчә, кеше үзенә үзе ilk башта бәйләп кирергә иренә хәзер. Чөнки бөтен нәрсәне базардан сатып алырга мөмкин. Менә бу безнең инде теге острый проблема дибез инде без менә бүгенге көндә иң яшь бәйләүче безгә 42 яшь, иң картына 89 яшь. Китеп баралар, әйме? Менә быел да менә пандемияга
була инде 8 бәйләүчебезне югалттык. Быел менә безгә бик кызганыч шундый куллар югала. Без инде бу мәсьәлә өстендә күп эшлибез һәм менә бүгенге көндә үзебезнең хакыбызга, үзебезнең бичималарын да бирәбез, инде инструментларын да бирәбез. 74 бала укытабыз. Өйрәтәсез бу һөнәргә. Өйрәтәбез бу һөнәргә. Аның арасында инде малайлар да бар, инде кызлар да бар. Кемдер инде тырышып бәйли. Без инде аларның теге стимул булсын дип, аларның бәйләгән шәйләрен сатып алабыз, акча түлибез үзләренә. Әз генә булса да инде 300-500 булса да, күңелләрен күрешен, теге интересларын югалтмас өчен шушы балаларны әзрәк инде теге стимулировать итәбез. Бүгенге көндә менә шу 24 баланы теге кул һөнәренә өйрәнеп, бәлки безнең предприятиегә эшкә дә килдерләр, кем белә аны. Алдагысын. Менә шул итекченең итеге юк дип әйтәләр. Менә үзегезнең балаларыгыз беләмсең? Бәйли беләме һәм бәйләүгә үзегездән башлый башта. Үзебездән башлыйбыз баштан. Безнең 3 балабыз бар, Аллага шөкер. Иң олы балабыз, ул балалар безнең шушал эчендә, дебет эчендә үскән балалар инде ул. Олы улыбызга 22 яшь, ул инде Санкт-Петербургта легкая промышленность институтын бетереп, безгә баш технолог булып кайтты. Эшебезгә хәзер эшкәртү цехын бар, бөтенләй анарга бирдек. Аның кулы астында. Ул теге әтисе белән эшләп йөреп, практик яктан гына өйрәнгән бала, хәзер инде теориясендә өйрәнеп кайтып, яңа технологиялар кертә башлады. Безнең өчен бу бик сөенеч. Үзе теләп, без анарга берни дә әйтмәдек, үзе теләп шушы теге гаиләбезнең эше дип, шуны мин дәвам итүче дип кайтты бит инде. Менә быел үзе өйләнде, бала Казан кызы алдык без киленгә. Киленебез дә шушы эшкә бөтенләй киреп китте, хәзер Аллага шөкер. Кая барсын инде? Икенче улыбыз, беренче улыбызның исеме Тимур, икенче улыбыз Денислам. Ул безнең хәзер Санкт-Петербургта 2нче курста укып йөри. Ул инде башка төрлерәк малай, ул финансист. Менә ди мин кайтам предприятиегә. Ул инде финансист. Акчасын саларак кайта инде ул. Кызыбызга 11 яшь, Азалия, ул инде 6 яшьтән шәл бәйли. Менә бүгенге көндә 5нче шәлен битерде. 2 шәлен саттык. Инде мин аны күргәзмәләргә алып барам инде ул шәлләрне, сатып акчасын үзенә алып кайтып бирәм инде. Бу да анарга бик зур стимул. Ул инде менә без йөргән күргәзмәләргә без аны алып барабыз, яшь бәйләүче дип, ул анда мастер-классларда күрсәтә. Шуңа күрә менә 3 балабызда тулысынча шушы безнең гаилә бизнесында, гаилә эшендә, гаилә һөнәрендә башыбыз белән чумган инде. Менә шул. Ни кызганыч, менә гаилә бизнесында да төрле хәлләр була, төрле тәрбия була. Теге җиңел килгән акча балаларны күп очракта ничектер теге тормышка җиңел карарга өйрәтә башлый. Менә андый кешеләрнең балалары, мин тик торган әйтмәм бит, теге итекченең итеге юк, җитекченең җитеге юк дип. Менә үзеңнең һөнәреңә ияртү авыррак. Менә сез ничек эшләдегез ул эшне гаиләдә, тәрбияне дип әйтик инде. Беренче инде шулай ниләрдән нәтиҗәләрдән күргән эшләр димәкче буласыз, диме? Уясыннан ни күрсә, ышкаганда шул булыр дигән сүз. Ул балалар безнең арада, без менә гел ял итәргә дә без гел бишәү йөрдек. Менә без бөтен җирдә гел бишәү. Ул балалар күреп үсте безнең ничек кыенлык белән топкан акчаны. Ул безгә акча җиңел килми. Ул менә теге читтән генә карап торганда җиңел кебек тоеладыр инде, әйме? Шу балалар менә шунда теге ценить итәләр дип ничек менә бәйлиләр шуны. Кадерен беләләр дип менә бүгенге көндә без Фаил белән шулай дип әйтә алабыз. Безнең балалар безнең топкан акчаның кадерен беләләр. Шулай дип ышанасы килә, өметебез бар. Менә күреп торабыз, балалар бик теге серьезно, шул карарларда серьезно. Шуңа күрә алар күреп торалар, без теге уйнап йөрмибез, бик кыенлык белән акча табабыз. Аннан акча табуында төрлечә. Бүген әлбәттә кешеләр акчага табынучы кешеләр бар. Акчаны үзләрен кыйблас иткән кешеләр күп безнең, заман чире дип әйтәбез инде. Менә сез шул кысаларында үтеп милләткә хезмәт итүгә җаен табасыз. Бу эшкә хилафлык китермиме? Менә сез бит эш кешеләре инде. Эш белән шөгыльләнергә тиеш. Үзегезнең конкурентларыгыз бар. Анда теге станокта эшләрләрме, кулдан эшләрләрме? Һәм бу чакта сез ирле хатынлы хезмәт итәсез. Бу иҗтимагый эшкә кирип китү бик безнең өчен бик кыенрак булды, кирип китү инде. Бу Казаннан тәкъдим белән чыктылар. Менә мин хәзер бүгенге вакытта 16нчы елдан бирле Акалфак оешмасы җитәкчесе Оренбургта хатын-кызлар җитәкчесе область буенча инде. Мен инде Фаил керәсең, эшлисең ди. Без инде татар җанлы, татар
жанлы кешеләр. Башкача булдыра алмаган дисез, дейме? Әйе. Шуңа күрә бу инде теге үзебезнең эшебезнең халәте дисеңме инде бүгенге көндә инде ярдәм итәргә дә тырышабыз. Бер-берлектә без менә Оренбургтагы татарлар белән, эшмәкәрләр белән бер-берлектә. Шуңа күрә бездә шушы теге бу бер зур гаилә дибез инде без Оренбург татарлар бик көчле бит алар. Шуңа күрә көчле рухлы. Бу бит инде тоже гырыф-гадәттән шуңа күрәдер инде. Менә бу эчке хәле шуңа күрә теге эшеңдә булгач вакыт та табасың. Безгә җиңел түгел, вакыт табу да җиңел түгел. Гаилә миңа хатын-кыз буларак миңа да кыен. Әмма ләкин менә эшеңдә булгач вакыт та табыла икән. Беләсең, менә без булмаса кем эшли аны? Татар телен саклап калырга кирәк бүгенге көндә. Гырыф-гадәтләрен саклап калырга кирәк. Без бит чит регионда, без бит урыс регионында яшибез. Менә шул юаса бик кыен әйбер инде бу. Мин үзем менә татар теле, татар әдәбияты укып үскән бала, авыл баласы, әйме. Миңа бүгенге көндә оралышуда бик җиңел. Бу теге сеңеп калган инде. Менә бүгенге көндә безнең балалар шушы телне теге бытовой уровеньда гына белү бик кызганыч. Бәлки менә бу шартта шунда телне белү безнең сезнең урында утырган бер кунагыбыз булай дип әйткән, Америкадан килгән кунагыбыз Надир әфәнде. Туган телеңдә белү ул иҗатка карата да тирәнрәк төшәргә мөмкинлек бирә дип. Чөнки син бит күңелеңнән аны эшлисең, ихластан эшлисең син аны. Истән менә үзегез әйтегез, истән эшләү ул тел белү истән эшләүгә дә китерә торгандыр. Әйе. Менә әле менә поддержка. Менә мин хатын-кызлар белән менә бит инде койракта теге чараларда уздырасың. Менә барасың, эшлисең, менә шушы үзеңнең хәләҗебетең синең яныңда, синең терәгең булып торганга да минем менә шул эш килеп чыга. Аннан без бергә менә зур поддержка инде файлның менә шу янында. Менә безнең Оренбург якларында 70-80% татар апайлар бәйлеләр. Шуның өчен менә Аккалфаклар алар елына бер мәртәбә шул шәл туен үткәрәләр. Анда шул вич бәйли торган апаларны җыйнап конкурслар ясыйлар. Бер шикелле инде алар, бер эшендә туплану инде ул. Бу өчен безнең Оренбург өлкәсендә шул районнардан җыйналып киләләр алар апаларына конкурслар үткәрәләр инде. Кем әйбәт матур шәлләр бәйли. Бүгенге көндә 18 районда минем оешмамның филиаллары эшли. Аларны без инде аларны без җыеп, анда минем һәрбер районда җитәкчем бар инде. Алар үзләрендә, авылларында, районнарында мәш килеп шушы татар телен күтәрәбез дип. Моның инде бик зур инде. Теге максаты да бик зур. Һәм шундый теләп, менә шушы движение безнең кузгалып китте. Менә инде 6нчы ел быел. Менә шуңа күрә монда инде үземнең бәйләүчеләрем дә, Аккалфак кызларым да барсы да берлектә, бергә шушы һөнәрен дә бергә үстерәбез, гырыф-гадәтләрен дә бергә үстерәбез, телне дә бергә күтәрәбез. Менә бу эшегезне хакимият күрәме? Хакимият ярдәмен тоясызмы үзегез? Тоябыз, Аллага шөкер, безнең шушы һөнәрне күтәргәндә күрәләр, ярдәмендә итәләр. Аңлыйлар, аңлыйлар. Аннан соң менә без инде бик уңдык, безнең автономия җитәкчесе бүгенге көндә Дәүләт Филдус Аткарыч, ул бик зур шәхес инде безнең Оренбург өлкәсендә менә шушы татарларны туплап, менә ул анарга любой сорау белән шалтыратасың икән, любой сорауга уже ответында бирә, ярдәмдә итә. Менә ул да безнең өчен бик зур теге бәяләнә торган әйбер түгел ул. Менә безнең өчен бик бистен әйбер инде менә шуңа. Алга таба да шулай булсын. Алга таба да шулай булсын. Сезнең шикелле кешеләр күбрәк булсын иде милләттә, чөнки зарланып утырга була, ләкин зарланмыйча гына үз эшен эшләп барырга була. Зарланып торган моментлар бар. Яшәп эшләргә була, әйме? Нидә булса максат куеп, шул максатка ирешергә була. Шуңа күрә алга таба да балаларыгыздан рәхәт күрегез, аныкларыгыздан рәхәтен күрергә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт сезгә тапшыруга килгәнегез өчен. Бәхет җиде кат күкләр артында түгел, янәшәдә кул сузымында гына икәнлегенә инанып ишәүчеләрдән булсак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булышам. Исәнлектә күрешик.